Мен бит капка төбен чаптым, нигә мин анда әйбер куя алмыйм дигән кешеләр дә. Безнең правила благоустройствода каралып киткән шул капка төбендә нәрсәләр куярга ярый, нәрсәләр куярга ярамый дигән сорауда. Безнең капка төбендә разукомплектованный, то есть йөрми торган техникаларны тоту тыела. Бу безнең 35-нче пунктта әйтелеп кителә. Благоустройство правилаларында, кагыйдәләрендә яңадан үй төзелеше барганда, или башка төзелеш барганда 6 айга хәтлек строительный материал куярга мөмкин. Әмма ләкин аның өчен безнең авыл советы рөхсәт бирә. Ул рөхсәтне непосредственно авыл советына мөрәҗәгать итеп алырга мөмкин. 6 айдан соң инде строительный эшләр бетмәй калган булса инде дополнительно узынайтырга була ул рөхсәтне. Благоустройство кагыйдәләрендә каралып киткән кар чистарту машиналарына, кыймышлаучы машиналарына, техникаларына или башка төр сооруженияларына без инде специаль техника белән штрафсаянка итеп куя алабыз. Яисә инде протокол төзергә безнең полномочия хокукларыбыз бар. Вопрос о содержании домашних животных в Республике Татарстан дигән закон, Татарстан Республикасы законы бар. Ул 14-нче елга номер 16. Бу закон нигезендә безнең этләрне йөртергә ярый специально авыл советы белән куелган җирдә генә. Бу инде авыл советының полномочиясе булып тора, шул җирләрне үзләренең муниципальный актлары белән, нормативный актлары белән определять итәргә кирәк инде. Выгребной яма безнең за пределами жилого участка, то есть земельного участка шарга тиеш түгел. Бу безнең күпчелек кенә шәхси ихаталарның выгребной ямасы урамда. Аны һәрберебез белә, кемнәрнеке. Шуңа карамастан күбесенеке әле люк белән капланмаган. Бу инде күп кенә кешегә, әле зур кешеләр генә түгел, күпчелеге безнең балаларга бу угроза жизни и здоровья булып бара. Шуңа моңа башка төр җинаять эшләре ачылырга мөмкин. Алла сакласын, бер нәрсә була күрмәсен дип, шуңа хотя бы инде люкларыгызны чугун капкачлар белән каплап куюыгызны сорыймын. Наши статьялар нигезендә без инде административ протокол төзеп, һәм административ комиссия эшләнергә итәргә тиеш булабыз. Совершенно таңлап әйтәсем килә инде. Безнең бу статьялар административ протокол төзүче полномочный лицалар булып инде. Шул рәттә авыл башлыклары да булып тора. Һәм инде башкарма комитет карары белән расланган безнең 11 кеше булып тора Актаныш муниципаль районында авыл башлыклары белән бер рәттән. Шул әйтәсе килгән соң, шулай рәхмәт.